Ашап туймаганны ялап туймассыз. Эфирда өр-яңа парта тапшыруы. Ом деген әбри. Yok. Әбри ом деген. Ampere. Ярар. Әбри честно түгел, сіз Әле нинди яхшы. Өзін яратушы кіші. Сен мұны эшләячәксің бі, әбри? Koyayım. Бүтін кіші алдында. Камералар алдында. Sizni direktor şakıra. Әти, Месси, менің краш. Қарты тапшыруының 7-ші сағаты кетті. Қайырлы күн, әтиәнилер һәм оларның балалары. Исәннәрмісіз? Әйдәгіз қазір барыбызда утырышабыз. О, син бұлай тапшыруны башласаң, бүтін кіші ең көңілсіз дәрістегі кебек йоқлап кетәсәкләр. Сәлем, дуслар, эфирда өр-яңа парта тапшыруы. Әлгі тапшыруның алып барышлары Айдан Мухин Һәм Гүлназ Сафарова. Тапшыруда йолдызлар балалары белән мәктәп программасын һәм башка өлкәләргә караган сорауларны белүдә ярыша. Һәм біз кім ақыллырақ, олылармы яйса балалармы деген сұрауға жауап ізләшәкбіз. Җиңүче иң зур бүләк, түгелрәге 5 алачак. Бүгін біздің партылар артында танылған алып барушы, пародист һәм юморист Әбри Хабриев. Әбри, сәлем. Selam barızlara. Әбри бүгін аның қызы білән Камилә, сәлем. Камиләгә дәресләр белән булышасың монда, математика, геометрия. Гомумән Миндә güчле вообще-то мин Миңа кирәк, аның гомердә сораганы да юк, ул үзе кайта да, үзе эшли, үзе актарына, үзе укый. Шуның белән ул миңа шундый зур файда китерә. Мин аңа бик рәхмәтле. башлангыч классларда әни белән башлангыч сыйныфларда әнисе 5-нче класстан үзем ясый башладым. Камилә, әсенең гаиләгездә кем ақыллырак дип уйлыйсың? Физикалар буенча әти. Ни өчен сорыйм, бүген безнең физика буенча сорау булачак. Физика булачак. Физикада булачак, шундый стандарт булмаган кызыклы сораулар. Һәм безнең караучылар, безнең тамашачылар да сезнең белән бергә җавап биреп үзләренең көчләрен сынап карый алалар. Физикада үземнең көчле дип әйтә алмыйм. Химияны гомумән алганда онытып бетердем инде мин. Камиләнең миңа ошый үз-үзенә ышанычы, мин көчле диде. Берәр-берне хәтерләмим, конечно. Мин һичшиксез әйтә алам, ул физикадан көчле, ә химиядан ул 0. Химиядан. Химия бүген булмаячак. Беренче турыбыз Нәкия Зөлкәрнәевна. Кем? Аптырама, барысы да бик гади. Бу бит режиссерның беренче укытучысының исеме. Бу турда катнашучыларыбыз мәктәп программасыннан алынган сорауларга җавап эзләячәк. Бер дөрес җавап, 1 балл. Башлыйбыз без физикадан. Һәм хәзер сезнең алдыгызда 2 багана барлыкка киләчәк. Беренче баганадагы сүзләр. Хәзер без аларны күрсәтәбез. Менә ул физика буенча монда безнең физика күрсәткечләре һәм монда безнең үлчәү күрсәткечләре. Сезгә аларны туры китереп язырга кирәк булачак. Әбри, җиңелме, юкмы? Менә көч белән энергияне. Юк, әсә хәтерләсең, нәрсә исемдә калды. Теге химиядә эшлидер, һәм укытучы килеп, булай торып, теге тарта башлаганда бирегез дип. Бирегез. Ой, ул безгә гүл әйтәдер. Ашап туймаганны ялап туймассыз, бирегез монда дип. Юк, Камилә үзе. Менә мәктәптәге шулай булды, яраткан укытучыларны яраткан укучылары булды шундый. Кышларга ярдәм итеп тордылар. Әйе, укытучылар күбрәк кызларны яраталар. Шундый теге тәртипле, акыллы, шундый. Син дөрес эшлисең дип. Белмим, геометрия укытучысы мине ярата иде. Тикшерә башлыйбыз. Димәк, Айдан тикшер. Озынлык ул метр. Дөрес. Бинго. Авырлык ул килограмм. Дөрес. Энергия ул джоуль. Дөрес. Көч ул ньютон. Дөрес. Басым ул паскаль. Дөрес. Ток көче ул Ампер. Ом деген әбри. Yok. Әбри ом деген. Ампер. Ярар. Ток көче ул ампер. Һәм каршылык ул Ом. Дөрес. Бинго. Бүтін сізде дұрыс. Минеке дөрес түгел. Әйдәгіз тикшерәбез Камиләнікі. Ұзынлық ол метр.
Дөрес. Ауырлыкны Камилә билгеләми калдырган менә сезгә дә күрсәтеп китик әле. Киттек алга таба энергия Бәлкем Камилә тормыш авырлыгы турында фикер йөрткән. Ампер. Көч ул Дөрес джоуль. түгел. Дөрес түгел. Көч ул джоуль. Дөрес түгел. Басым ул килограмм. Дөрес түгел. Ток көче ул ом. Дөрес түгел. Һәм каршылык ул ньютон. Физикадан утрасы бар икән әле синең белән кызым. Юк, бәлки сез физиканы рус телендә өйрәнәсездер, шуңа күрә сиңа авыр булгандыр, әйме? Монда ничек бар шулай эшләдек без, әйме? Һәм әлеге контроль эшләрне теге алып кайтып тукшылар. Мин өйгә алып кайтып китәм һәм билгене куеп киләм. Әлеге балларны билгеләдек. Игътибар токтага, икенче сорау безнең география буенча. Мәскәүне элек Акташ, ягъни Белокаменная дип йөрткәннәр. Ә кайсы шәһәрне Кара дип атаганнар? Кайсы шәһәрне Кара? Кара дип атаганнар. Кара шәһәр. Кара. Чорная. Уйлагыз, фикерләгез, әйе, һәм әзер булгач кулыгызны күтәрерсез. Кара шәһәр. Кара шәһәр. Бу безнең илнекеме? Әлбәттә. Безнең илдә Әйе, шәһәр. безнеке. Айдан әйдә әзрәк кенә булышып җибәрәбез укучыларга. Кара русча черный була. Чорныйдан китергә кирәк. Чорна. Чернобыль. Чорнобыль. Җавапны кабул итәбезме, яисә уйлыйсыңмы? Сенсә чорно дип әйтәм. Чорно дип әйтә башлаган. Чорно дип атадым, әйе. Так, чорно. Яисә черни дип китерә кирәк. Чернигово. Жылырак. Черногория, белмим. Черногория. Черногория ил бит ул име? Син менә черн дип син дөрес якка китеп барасың менә. Чорн дип түгел, черна. Чернигов. Чернигов шәһәре. Кара дип атап йөрткән шәһәр ул. Чернигов. Гомеремдә беренче тапкыр ишетәм әле шәһәрне исемен. Өченче сорау безнең геометриядән. Рәсемдә ничә өчпочмак ясалган? Хәзер әйтеп бирәм мин сезгә, сразу әйтеп бирәм мин сезгә. Әйе, Камилә, син шулай ук намада битең бар. Так, Камилә әзер, име? Камиләнең әзер. Камиләнең җавабы 8. Менә Камиләнең җавабы 8. Һәм Әбринең җавабын алабыз. Әбринеке дә 8. Һәм безнең дөрес җавап ул 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һәм 8. 8. Ну, бу сезгә бик җиңел булды, име? Бу инде беренче класс мәсьәләсе. Ярар, белемнәр буенча, име? Ә синең дә тәртип буенча әбри сүккәннәре булдымы? Мин тәртипне мәктәпкә кергәнче боздым. Балалар бакчасында йөргән вакытта 6 яшьтә балалар бакчасын бастык без. Минем криминальный тарихым бар. Юк, балалар бакчасын бастыгыз, кишер, помидор урладыңыз, Юк, уенчыклар урлап чыктык без. Балалар бакчасыннан. Син моны беләдерме, Камилә? Юк. Шуңа күрә сезнең кырыйда Әлеге парты тапшыруында сезнең кырыйда авторитет тора. Без балаларга белем өйрәтергә дип килдек монда, белем бирергә дип килдек, ә без монда шундый фактлар ачабыз. Ә синең тәртип өчен икеле алганың булдымы? Юк. Яхшы мактап кына торалар. Димәк, менә шундый тәртипле Камилә белән без әлеге турга нокта куябыз. Икенче тур краш. Катнашучыларга төрле чор крашлары, ягъни кумирлары, портретлары күрсәтелә. Бер портретка 2 шәхеснең йөзе качырылган. Катнашучыларга аларны танырга кирәк. Бер генә шәхесне тану бары тик 1 балл китерә. Төрле чор крашлары, төрле менә Мин хәзерге терминологияны гомумән белмим. Ни сленг дөресрәк. Әйдә була дип әйтәм. Синең фикереңчә ул нәрсә була ала, яисә кем була ала? Миңа беренче ассоциация крош. Смешариклар. Түгәрәк кеше. Түгәрәк кеше крош. Нидер матурлык, нидер күңелгә ятышлырак әйбер түгелме ул хәзерге заман яшьләре өчен? Камилә аңлатып бирә. Камилә? Сиңа ошаган кеше матур анда шундый смыслы. Әйе, мәсәлән, Камиләгә ниндер бер кеше ошый икән, ну, кем дип алыйк? Мәсәлән, Месси ул аңа ошый икән, ул әйтәчәк: "Әти, Месси минем краш." Аңлыйсыңмы? Синең краш кем әле? Дэвид Теннант. Менә. Менә мин аны пычагым да белмим ул кешенең. Бу безнең беренче фото. Илһам Шакиров юкмы монда? Так, кулны күтәрәбез. Кулны күтәрдем мин.
Тукталь, biz сиңа әбри дип әйтмәдек. Укытучы уйлый, укытучы карый, укытучы журнал буенча бармагын төшерә менә алай торып. Апа, безнең класста 2 генә укучы бит инде, ничә журнал буенча җырлыйсың? Әйе, без сиңа Камилә әлбәттә булышабыз. Камилә, монда теге татар эстрадасының җырчыларына түгел, татар эстрадасы танылган шәхесләр генә түгел, монда рус эстрадасының да вәкилләре, яисә тиктокерлар яшерергән булырга мөмкин. Мәсәлән, теге партада кычкырып утыручы малай, ул дөрес якка таба бара, шуңа күрә менә шул якка син дә барсаң, без дөрес якка килеп чыгачакбыз. Мин монда белмим, минем Так. йөземә бердән-бер менә шәшенә күз салсам, прическасына Илһам абыйныкына охшаган ул. Ә менә икенчесе Илһам акырында ниндидер менә алтын муенса бар, калын. Димәк, ул ниндидер бер хәзерге заман вакиле булырга тиеш. Камилә, игътибар ит күзләренә һәм тешләренә ал сиңа беркемне хәтерләтмиме? Даня Беркемне Милохин. дә белмим. Беркем дә белми. Әбрисенең вариантлары? Милохин белән Илһам Шакиров. Ну кушканнар дип уйлыйсың. Белмим. Ну әйдәгез карап карыйк ачык та. Шулар. Һәм бу дөрес җавап булган. Серьезно? Шулар. Бу безнең Илһам Шакиров Һәм Даня Милохин. Һәм Даня Милохин. Шушы менә инде Даня Милохин. Безне Бу набу мурсай пишет. татар халкы безгә үпкәләмәсен, без Даня Милохин белән куштыганы әлеге тапшыруда эксперименталь рәвештә. Һәм безнең бу Менә. икенче фото. Берсен сразу әйтеп бирә алам. Так, Камилә. Бу шулай ук, әйдә, без белсәңез, без сиңа әзер кенә ярдәм итик. Бу шулай ук безнең татар дөньясында үзенең зур изен калдырган шәхес. Язучы. Шагыйрь. Шагыйрь. Муса Җәлил, белмим. Муса Җәлил диде Камилә. Без аңа беренче ярдәм итәбез. Без сиңа бер бал бирәбез. Икенчесе кем дигән сорау. Анда ниндидер джинс куртка күрәм мин. Әбри безнең алтын муенсалардан һәм джинс курткалардан гына чыгып икенче кешене тәки танып ала. Милохинны ул алтын цепочкасынан танып алды. Сез ничек уйлыйсыз безнең телеэкраннар каршында утыручылар? Икенчесен әйтә Кемгә алмыйм. ошаган? Юк, беләсең, иң кызыгы шунда, бу ике кеше бер-берсенә ошаган булып чыкты. Салих Сәйдәшев дисәм, бәлки, ләкин анда хәзерге заман Икенчесе фотосурәте. җырчы, Җырчы. рус эстрадасы. Муса Җәлилгә охшаган рус син белер инде эстрадасы. Әгәр Яшь буын җырчысымы? Белмим, бу бит вообще ошаган. Белмәс. Бик. Яшь буын җырчысымы, әллә инде Айдан әйтсен. урта буын җырчысымы? Яшь. Яшь буын җырчысы. Алайса, шагым да белмим инде мин. Айдан, әйдә, безнең укучыларга генә ярдәм итеп җибәрик. Әйдә. Мин беләм, Камилә җавап бирсен дип нитәм инде. Мин белмим. Хабиб. Дөрес. Карыйбыз. Бу Муса Җәлил белән Хабиб. Ошаганнар битиме? Менә ошаганнар кайсы планда? Бар азрак. Иреннәрне карыйк. Азрак бар. Иреннәр, әзрәк кенә борын формасы. Өченче фотога күчәбез. Монсы авыррак, дуслар, монсы авыррак. Монда Монда идем хәзер әйтик, шулай ук 2 милләт вәкиле. ике милләт вәкиле. Урыс һәм татар. Берсе татар эстрадасы, икенчесе рус тиктокеры. Менә тиктокерларны белсә, Камилә белә инде. Мин гомумән тиктокта юк. Мин нәрсә икәнлеген белмим. Син укыс турында нәрсә әйтә аласың ул тиктокер турында? Камиләгә ярдәм итеп җибәрү өчен. Ну, мин аны караганым юк. Аха. Һәм шуны белән шул. Һәм зур белән шул. Ул шуяк җырчы. Бик яхшы ярдәм. Менә татар эстрадасына кем яшерелгән дип уйлыйсыз әлеге фотода? Менә бу уртадагы күзле, борынлы, авызлы урынлы татарныкымы? Әллә теге чәчлесе? Монда микс. Әллә чәчле, башы, гомуми башы татарныкымы монда? Монда баш, Хәтта ирен бармак һәм белән борын татарныкы. Баш һәм ирем белән борын татарныкы. Менә гәүдәсе татарныкымы? Менә гәүдәсе татарныкымы? Гәүдәсен мин дә белмим. Гәүдәсен режиссерлар ничек куйганнардыр. Ачабызмы? Белмибез? Юк. Татарныкын да белмисеңме? Менә уртадагы йөз иренле, борынлы, күзле Кемгәдер ошаган. кемгәдер охшаган, ләкин менә һаман айыра алмыйм, кем икәнлеген билгеләй алмыйм шуны. Ачабыз һәм хәзер
ах итәшәкбез. Ах итәшәкбез. Һәм безнең монда Валя Карнавал белән Әлфия Абзалова. Валя Карнавал нимени ул? Тиктокермени? Тиктокер. Ә сені кім боларақ біләдір? Мен шул тегете юмористик бір проектта жюрида отырған қыз боларақ қана. Біләдір. Әне үшін аны жюриға шақырғандар сен біле қазір аңладың. Тиктокер, танылған тиктокер болғанға. һәм шул белән безнең икенче тур тәмам. Үшінші тур скуф. Нәрсә? Сүзләр күрәсез, уйлыйсыз, фикерлисез. Экранда берничә категория чыга. Һәрбер категория астында сленг кашырылган. Катнашучыларга бары тик аны аңлатып бирергә кирәк. Һәм дөрес аңлатма 1 балл китерә. Бірінші ассоциация, сморфики. Башқа Сен хоң мультфильмнар. Камилә, син беләсеңме нәрсә ул скуф? Ие, білем. Әйді аңлат әлі бізге һәм телекраннар қаршында отырушыларға. Аңғыра әтейін аңлат әлі. Нәрсе ол скуф? Камиле, мен аңлайым қазір Камиле мүмкін қадар интеллигент, мүмкін қадар телевидениеда яңғыратырға ярарлық иттіріп аңлатманы уйлай. Корт деп әйтіп болмайды, ну, выше, старше среднего возраста кіші. С старым складом Иске қарашлы шындай ме? Иске қарашлы, е. Олырақ, ялқау, диванда ята, бір нәрсе Танки эшләмей. играет, и пицца аши. Пицца ашы, аңларың ма сен? Сен түгіл ме бұл әбіре? Жоқ па? Сен скуп түгіл ме? Пицца ашын, тек танықта ойнамын. Диванда, ну міне күні бұл ялқау кішілер шынды диванда ята. Дұрыс аңлаймыз мы біз айдан? Әйе. Шулай ма ол? Әйе, міне шынды кіші. Ләкин біз бір кімді өпкәлеттірге тілемейміз. Бұл біздің аббревиатура. 90-шы еллар сленга, бүгінгі күн сленга, татарша сүзләр һәм аббревиатура. Сіз қайсы категорияны тілейсіз, шунсыз сайлап алырға мөмкинсіз. Беренче безнең сайлый Камилә. Шуға деп тұрам. Шулай дедер ебетілі оқушыларда тұрып біледі. Рефлекс қолған балалар сақланып. Шупряк ырғыталар ема сізге? Бар иде. Міне мұнда шупряк тұрадыр, һәм ол шупряк һәр уақыт сосы бола тұрған еді, еме? Чапылдап келіп чай. Оны білдік тоқта сүрттілер де нетіп қоялар, жиып қоялар, һәм ол исі бейгіктен Башлангыч класста хәтерлейм, оқытушы кіргенше, біз шупрякны түшәмгә ырғытып ойнайдық. Тақтаны сүрткәннән соң жүгіш шупрякны түшәмгә ырғытасың, ол шунда ябышып қалады, бірнеқар уақыттан соң келіп түшә. Һәм берсендә ырғыттық битін түшәмгәс. Нәқ менә оқытушының өстәл турысында чапылдатып ябышты да теге. Түшмей. Әйе. Қыңғырау, дәріс башланды, оқытушы кірді, біз отырабыз бетіне шыпыртқына, оқытушы кірді, әр жүдепа тақта сүртірге шупряк іздей, шупряк юқта юқ, һәм бір заман шапылда партасына келіп, үстеліне келіп түшті шупряк. Мына шында ләккән ебізге бек қаты. Әйләніп қойттық мәктәп темасынан кері партыға һәм сайлайбыз категорияны. Бүгінгі күн сленга. Бүгінгі күн сленга. Беренче сүз ул безнең пруфы. Нәрсәне ул аңлата? Доказательство. Доказательство. Инглиз тілінен алынған сөз. Һәм жауап? Дөрес. Дұрыс. Әбірей исіңдә қалдыр. Пруфы ол доказательство. Аббревиатура. Аббревиатураны жеңіл деп ойлай. Әбірей ләкин жеңіл мекен ол қазір қарайбы. Әйдәлі? ЧСВ? ЧСВ әсен ойладың, миңа КГУ болар деп еме? Миңа ТНВ болар деп ойладың сен. Yok мұнда ЧСВ. Бұл, тоқта, бұл бүгінгі кім білән бәйлі аббревиатура ма бұл? Әйе. Yok, 20-ші еллар. 20-ші еллар? Сен қойын білесің аны? Камиля молодец, сен дұрыс юнәлішті. Қазір әбірей ет алмаса, сен етіп, оның балын сеңа көшірәшәк. ЧСВ. Бұл кіші біле бәйлі. Кіші білән бәйлі? ЧСВ, әйе. ЧСВ. Мен білмеймін, әйт. Камиля. Нарцисс кіші була, инде эгоист, шундай. Үзе турында ойлай тұрған ғана, мен мындайым, сіз әлән инде, мен яқшы. Әбірей анды түгіл ме? Ә? Әбірей ЧСВ түгіл ме? Жүрек бар. Өзін яратушы кіші ЧСВ. Чувство собственной важности. Балконда yoqlayсың бұл? Һәм біз қайсы категорияны ашабыз? 9-ші еллар сленгін. 90. Ой, 90-ші еллар сленгін. Бір сленгні танисың сен? Айшамыз. Шнурки в стакане. Ага. Нәрсе дегенді аңлата. Әбірей әдмейміз. Мені ол түгіл, мен де білмейм әлі. Сен білмейсің? Шнурки в стакане. Бұл біздің еллар сленгі. Білем мен аны, біздің елларда Біз болады. гүлмін айтадырек.
Әйтмедең, ул кринж булып саналадыр инде. Бәлки шәһәрдә булгандыр, мен бит авыл баласы, мен авылда үстем. Ну бу Авылда хәтта мондай- миңа хәтле әйтә торган сүз. Бу олыраклар әйтәләр именно. Безнең авылда булай дип сөйләшмиләр, балакай. Безнең авылда мондый сленг юк иде. Камилә? 90-нчы еллар. Дело в шляпе дигәнгә ошаган. Шундый, типа. Эшләнде эш дибеме? Дело в шляпе, ул Ну, нәрсә ул? типа- Нәрсәне аңлатасың? Дело шәп. Бар да яхшы. Всё под контролем. Бөтен бер контроль Иә. астында. Шнурки в стакане, шнурки в стакане. Харап булды, баш бетте, бәлки шулдыр. Әйтә алмыйм. Юк. Эш харап. Юк, юк, Безнең юк. авылда әйткәнемчә булай сөйләшмиләр иде. Мондай бер юк иде Сездә бездә. эш харап дип әйтәләр, Әйе. име? Баш бетте, бетте баш. Сезнең мәсәлән өйдә әти-әниләр өйдә бүгін дигәнне сез ничек әйтәдегез дусларга? Хә, тияниләр иде. Юк. Әти-әниләр яныңда тора синең. Белмим, безнең андай авылда 90-нчы елларда авылда үскән бала чагада сленг әллә нәрсә юк иде. Без урамда үстек. Без аралашып үстек, без уйнап үстек, Ну, тирес бу да тоттык, телевизордан чубытан. күрсәтмиләр иде моны. Мин хәтерлим, теге телефоннан сөйләшкәндә шуңа күрә бер-берең белән әйтәдең. Шнурки в стакане димәк. Әти-әниләр өйдә дигән сүз бу. Булды мондагы бал бирелә. Миңа хала киттек алга таба. Һәм безнең Кайсысын гына татарча сөйлим сүзләргә икән? Кайсысын? Кайсысын гына сөйлим икән? Татарча сүзләр булсын инде ярар әйдәгез. Әйдәгез, ашабыз татарча сүзләр китеп. Хуррият. Әйдәгез Камиләдән башлыйк әле, Камилә. Ничек уйлыйсың, хуррият? Мәгънәсен Әйе, мәгънәсен. белмим. Хуррият, авыр Менә сүз. мин бит хәмендә әдәм көлкесенә калам. Син дә белмисең менә берәй? Хуррият. Хуррият. Каралай. Юк. Кит инде. Юк, мин моңа ышанмыйм, әбри хәбри бу сүзне белми. Яра Камилә белми, авыр сүз яшьләр өчен. Кай вакыт мин бик күп сүзләрнең аңлатмасын истән чыгарам, онытам. Теге гел кулланмаган. Гел кулланмаган сүзләр кызганыч алар. Хәтердән чыга, бу сүзнең барлыгын беләм мин. Мин беләсең нәрсә? Ләкин менә мәгънәсен гафу итегез. Хәзер мин сезгә аңлатырга тырышам. Менә кайсы вакытта минем гаиләдә аны кулланалар мәсәлән, әйме? Мәсәлән, Айданга әйтәләр. Айданның ашавы да бар ди, ишүе дә бар ди, Айдан рәхәтләнеп диванда ята ди, телевизор карый ди. Ну, Әни килеп әгәр дә- әйтә, Айдан хуррият сиңа, әйме ди. Рәхәт сиңа. Шәп сиңа. Шәп кайсы вакытта була? Күңелле сиңа. Камилә. Кеше кайсы Бәхетле вакытта. кайсы вакытта ул бәхетле? Ул аңа менә өстен әйтеп торучы юк. Ул үз-үзенә хуҗа. Ул димәк нинди? Самостоятельно. Самостоятельный. Мустақил. Мустақил кеше ул нинди була? Ирекле. Ирекле була. Ирек. Хуррият, ирек, азатлык, ирек дигән. Иреклек. Менә хәбеләм инде. Менә юк, сен аны белмәгәнсеңдер дип әйтәм, сен аны оныткансың анадыр аңлатмасын. Бәлки белмәгәнмендер. Без хуррият дибез дә чираттагы турга күчәбез. 4нче тур трендтан калышма. Катнашучының һәрберсенә тартма тәкъдим ителә. Аларда бүгенге көндә яисә үткән заманда актив кулланылган җайланмалар качырылган. Катнашучылар алар ярдәмендә без кушкан җәзаны үтәргә тиеш. Катнашучылар күпме балл тели, шуның кадәр сорыйлар. Әмма инде җәзаны үти алмыйлар икән, әлеге баллар моңа кадәр җыелган гомум исәптән тартып алыначак. Ә нишләп минем тартмам кечерәк? Нигә мине кимсетәсез соң сез? Килгәннән бирле. Шәхес зуррак булган сайын, кеше зуррак булган сайын тартмасы кечерәк. Рәхмәт. Шундый пропорцияда бу. Алай сакал итәм. Ничә балл? Әйдә, мин 2 балл дип сорыйм әлегә. 2 балл белән. 2 Әйе. балл сорыйсың. 2 балл сорыйм. Камилә, син ничә балл сорыйсың? Негез мин 3 балл сорыйм. 3 балл сорыйсың. Син мине узып китәргә дигән сорыйм. Димәк, аңладыгыз, әйме? Әгәр сез эшли алмасагыз, без сине 3 баллны тартып алачакбыз, сине 2 баллны тартып алачакбыз. Әгәр дә эшли алсагыз, без киресенчә бу балларны сезгә кушабыз. Уйла. Үзгәртә алабы? Үзгәртә ала. Камилә, бәлки син 4 баллны куерсың. Юк, икене куркам. Ада син аңа булышачаксыңмы соң? Кирәк булса булышырмын. Нишләп миңа булышырга теләк белдерүче кеше юк соң? Аңламыйм мин. Һәм беренче безнең тартманы Камилә ачачак. Парам-парам-пам. Синең тартмада счет. Син беләсеңме нәрсә ул? Приблизительно. Якынча дигән. Якынча Ә беләм. син аның белән соны беләсеңме? Күрсәтә аласың Айдан син әгәр дә Юк. белсәң. Юк, мин белмим. Мин белә идем, хәзер Кемнең белмим инде. өйрәткәне юк. Ой, сез генә түгел моны мин дә белмим.
Біз мұны үйреткенлер еді, қатырлым солай. Біз Мен әлі сиңа тапшыруға келгенше көрсеттілер неше кішерге керектігін. Тапшыруға келгешкін, әйме? Жоқ, қатырлым... Ләкин бары бір баштамай әлі. Жоқ, қара, бар еді ауылда, әбилерде, кибітте бе шынды шот тұрадыры. Қам кибіт шын ашай тезгенегіне. Неше жабаш керек? 2, 3, 5, 6. Ага, так. Сен нәрсе 3 кило прәнмік? 1, 2, 3. Мен ғымыр бойы 3,345. Кім нәрсе шілер екен бұлар Әй, шол сонылары яның білен. сиңа хәзер бу счет белән санарга кирәк. 26 плюс 27. Счеты белән неме? Әйе. Қызым, сен түгіл мен де білмеймін. Бұл біздің заманның калькуляторы дейін. Білесің нәрсе мен қатырлайым. Міне бұлай тұрған тиеш әлі ол. Чөнки мен хәтерлим менә бу теге зуррак булып торган ягы, каял камера, әйе. Ул өстә булырга тиеш. Менә шусы мен исемдә калдырдым. Әйдәгез барыбыз беребезне саный белмәйдегез, бөтенебез бергә эшләп карыйбыз. Юк, менә бу бер тимә. Мин Мин әзрәк Менә бу беләм. қара, менә бу менә 1 була. Монысы инде 11 була. Монысы 11 була. өстә башларга кирәк бугай Юк, бер. юк, монысы 111 була. Монысы менә бүлә торган рәттиделәр, моны исәпләргә ярамый. Әйбәт. Mesela 111. Менә булай әйтсәң 211 була. Булай әйтсәң 241 була. Ә безгә кирәк ничәле 24 плюс 25? 26 плюс 27. Менә кара, менә булай булыр. Ничә була 26 плюс 27? Шуннан башлар. Әйтте. Хәзер исәплә. 26 плюс 20. Қойдан исем. 20 шун. Ә 20-ні кайналырга тагын. Анда менә бу әйтәсендер инде тә 26-га 7-не кушкач 53. 6-га. Подождите, 26-га 27-не кушыгыз, ничә бу? Сез монда кушып күрсәтергә кирәкме? Куда так? Вот это клуб знатоков. Мин аңламадым. Юк, мин дә аңламадым. Короче, үскә менеп бара. Вот менә 26 6 плюс плюс 20. 27. Монда 7 Җиде юк. Монда 4 була. Әйе. 26-га 27 ничә була бездә? 53. 53. Карта тапшыруның 7-нче сәгате китте. Иң кызыгы биттеге тамашачылар да белмәде мәсәлән. Нәрсәгә эшләп куйсак та, менә сезгә 53. 6. Дана 4. Әйе, шулай инде. Менә без шулай була дип уйлыйбыз. Шул тирә. Дөресме? Юк инде 26-27 булай була инде. Менә монда 50, монда 3 була. Менә шулай була. Юк бит. Менә Да булай. бит, өскә. Әйе, өскә менә бара бит. Димәк, Камиләгә истибез әлеге балны, чөнки әдисен төзәтте. Камилә. 53 дип куйды. Ой, әбри, синеке җиңелрәк булачак. Әлеге тартмадан бер җайланма. Хәзер без аны ашабыз, кабызабыз, һәм сиңа бер эшләргә кирәк булачак. Замана трендына туры китереп. Стаф. Әйе. Ашабыз? Син моны эшләячәксеңме, әбри? Куям Бүтін кіші алдында. 2 Камералар алдында эшләячәксең син моны? Кызым алдында. Тота, балалар. Айдан алдында. Минең алдында эшләячәксең син моны? Балалар тапшыру буларак әллә инде оятсыз әйбер түгелдер әле. Юк. Эш яла торган әйбердер. Юк, барам. Киләсе әйбер? Нәрсә эшләйсең? Карап торыйк әле, әбри ничек эшләячәк моны? Дуслар, әйдәгез, Камилә, bunu шәләт еңә. Айдан булыр. Әйдәгез бергә. Икенче якка. Сез күрәсез, әбригә шундай ошап китте, ул үзенә карап тора. Мин моны эшләдем. Биедек. Һәм безнең исәп 8-гә 6. Һәм Әбри Хабриев җиңде. Кая эмоция, җиңде. Без сездән көндәлек сорамыз, хәбби бишле куйра кирәк, әйме? Бишле куйра кирәк әбригә. Ләкин бу безнең шундый стандарт булмаган тапшыру, парта тапшыру һәм без сиңа 5-не икенче төрле итеп бирәбез. 5
литрлык су бирәбез. Су белән 5 литрлык су парта. Файдалы һәм кирәкле организм өчен. Бу гади генә су Хәзер түгел. эчәргәме моны? Син бер кабуга анда хөррият, хөкүмәт дип сөйләшә башлаячак. Икенче кабуга синең физикадан белемнәрең тагын башыңа килеп төшәчәк. Өченче Килобат! Шуңа күрә бер ел эчеп бетермә бу суны, яме? Тамчылабыз. Иң мөһиме җин криништар ниләр керә күрмәсен инде башка. Әбри Хәбриев булды. Аның кызы Камилә белән бергә алар батылда булдылар. Һәм безнең шундый традиция бар, безгә килгән кунаклар парталарга сәламләр язып калдыралар. Әйе, сездә маркерлар бар, согызлар, жвачкалар ябыштырырга кирәкми парта астына. Ярар. Әйе, парталарыбыз чиста һәм яңа, һәм сез иң беренче булып үзегезнең исемегезне язып калдырасыз. Номер 1 Әбри Хәбриев. Сәлам. Әбри бер парта сиңа гына түгел, ул 57 кунакка саналган шуңа күрә. Әбри Хәбриев. Һәм менә мин аңлыйм. Абайдутса. Әбринеке менә моның хәтле язу игътибар итегез. Атаң башы. Рәхмәт, менә шушы язуларыгызны кунаклар укыр да, Камилә белән Әбри дә килгән икән дип уйлар. Калганнарга менә кичкенә генә иттереп яздыр, яме? Минеке зур булып күренеп торсын. Белемнәрен тикшердек, бүләкләрне тапшырдык, бишле куйдык. Димәк, без бу атнада парта тапшыруына нокта куябыз. Безне карамый калмагыз. Пока-пока. Киләсе тапшыруларда очрашырбыз. Киләсе атнага хәтле.